яратучы дуслар, күбегезнең Төркиядә, Мисырда ял иткәне бардыр. Сез Татарстанның Кама тамагы районындагы серле мәгарә турында беләсезме? Юкмыни? Әйдәгез, кузгалыйк, тау ягына юл алыйк. Зур Иделгә Чал Кама килеп кушыла. Татарстанның инҗе бөртеге, туган җирем Кама тамагы әнә шул урында урнашкан. Табигатыбызның гүзәллеге шушы ике елганың көченә тиң. Күп санлы мәгарә шахталарның серлелеге бөтен Россия, чит илдән килгән туристларны да таң калдыра. Минем туган ягым татар дөньясына Туфан Миннуллин, Ибрахим Гази, Флора Сулейманова кебек бөек шәхесләрне биргән тау ягы ул. Алар әлбәттә районыбыз мәктәпләрендә белем алганнар. Аларның күңеленә илһам салучы укытучылар. Мин укытучы. Көн сайын елмаеп эшкә ашыгам. Мине укучыларым, бәлки булачак шагыйрьләр, язучылар, җырчылар көтәдер. Илдә танылган бик күп шәхесләр, синдә мәктәбем белем алганнар. Морозов, Балуев, Ильин һәм Петров. Якты маягыбыз бүген Муравьев. Син иреттең алга барырга. Һәр укучы шиксез рәхмәтле. Син иң җылы белем учагы. Якты киләчәк, Затон мәктәбе. Василий Петрович Муравьев исемендәге Затон урта гомуми белем бирү мәктәбендә бүген 267 бала белем ала. Аларның һәр берсе татар телен өйрәнә. Ә мин аларга белем бирәм. Мин эшемнән бик канәгать. Үз эшемнең җимешләрен күрү мине тагын да сөендерә. Минем тормышым иҗади бөҗра. Бер туктаусыз әйләнә торган бөҗрам төрле вакыйгалар белән тулыланып тора. Ел укытучысы бәйгесендә катнашучы, сыйныф җитәкчесе 2015 бәйгесенең җиңүчесе, җәмәгать эшләрендә дә актив катнашучы мин. Туган ягым Кама тамагы, Туфан ягы итте һөнәрле. Гөл кояштай балкып йөрим мин, хезмәт белән үреп көннәрне. Мөгаллимә булу җаваплы эш. Бик зур көч һәм акыл сорала. Бер урында тору һич ярамый. Кирәк яңа үрләр яуларга.